Николай Васильевич Гоголь язган «Үйләнү» пьесасы ул инде киң таралган, бик популяр, күп кенә театраль площадкаларда куелган. Ни өчен Минзәлә театры һәм ни өчен «Үйләнү»? Беренчедән, безнең бу спектакльдә бары тик театрның яшь буыны гына катнашачак. Икенчедән, шуны да өстәп әйтергә кирәк, бу комедия хәзерге вакытта, гомумән минем өчен шәхсән режиссер буларак, комедиялар бигрәк тә актуаль. Өченчедән, без монда бик читрекле темалар кузгалтабыз. Ниндирәк икәнлекләрен әлегә мин әйтә алмыйм, чөнки бу, дөресен әйткәндә, миңа калса әле мондый фикерне, шушы пьесада мондый фикерне беркемнең дә тәкъдим иткәне булмады. Бу пьеса өлкәннәр өчен дә һәм яшьләр өчен дә актуаль булсын өчен дип тырышабыз. Спектакль яңа формада. Без берничек тә шушы Гоголь яшәгән заманага бәйләнмибез. Без үзебезнең тамашачыга, үзебезнең заманыбызга туры китереп, хәзерге тамашачыга ярарлык һәм ошарлык актуаль темаларны кузгалтабыз. Һәм шуны да өстәп әйтергә кирәк, мин инде бу театр белән күптән таныш. Без күп кенә проектларны эшлибез. Роберт Миңнуллин Искалу кичәсе, Илһам Шакировның Искалу кичәсендә һәм шулай ук күп кенә кыска метрлы фильмнар һәм клиплар төшергәндә шулай ук Минзәлә театрының артистлары белән даими рәвештә хезмәттәшлек итәбез. Шуңа күрә артистлар да миңа бик таныш, мин үзем дә бу театрда эшләргә тиешле кеше идем. Мин инде бөтенебезгә, үземә һәм шәхсән шушы спектакльдә катнашкан барлык командага, безнең команда бик зур. Безнең сценировка авторы Альберт Шакиров, пластика буенча хореограф Нурбәк, рәссамчы безнең Сәлимә Туташ, композитор Зульфат Валиун. Дөресен әйткәндә, команда бик көчле. Мин бөтенебезгә, үзебезнең команда һәм Минзәлә театры артистларына да, бөтенебезгә дә шушы уртак иҗат җимешенең гомере озын булуын теләп калабыз. Килегез бу спектакльгә, көтеп калабыз сезне. Беләм, чөнки ул минем эшем. Яхшы, яхшы. Тик хәзер бу минем эш.